Мәктәпкә Флора апа Әйюпова 2 ыныгын алып килгән. Рияз 1-нче сыйныфка барса, Раян 2-нчегә күчкән. Кечкенәләр яңа уку елында бары яхшы билгеләренә генә укырга вәгъдә бирсә, Флора апа оныкларының нәкъ менә бу мәктәптә белем алуына сөенә. Дулкынланып китеп алдык. Бу мәктәптә минем кичкенә улым да укып чыкты. Бу аның уллары менә икесе дә. Бусы 2-нче класска бара, бусы 1-нче класска бара. Укытучылар да бик эшле, мәктәбе дә бик эшле. Шундый шуңа күрә бик риза булып китердек инде. Аллага тапшырып җибәрәбез. Мин бишкә укыйм. Алла теләсә. Здесь мои друзья, все знакомые, близкие друзья. Из садика. Сөенмәслек тә түгел шул. Өлкәннәрнең шатлыгын аңларга була. Шәһәрнең 2-нче мәктәбендә балалар белем алсын өчен бөтен шартлар тудырыла. Аның нәтиҗәсе укучыларның еллык күрсәткечләрендә дә чагыла. Үткән елның рус теленнән бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре буенча республикада 4-нче урынга чыгу шул хакта сөйли. Республиканың иң яхшы 100 мәктәпләре арасында 25-нче урынны алулары да мәктәп җитәкчелегенең һәм укытучылар коллективының сыйфатлы белем бирү нәтиҗәсе. Яңа уку елында 2-нче мәктәптә белем алучы укучылар һәм укытучылар коллективы өчен куанычлы мизгелләрдән башланды. Мәктәпкә район башлыгы Наил Шарапов яңа футбол мәйданчыгы бүләк итте. Әле укучыларны котларга да буш кул белән килмәгән булып чыкты ул. Район башлыгы бадминтон уйнар өчен тулы җиһаз комплекты, интерактив такта бүләк итте. Район башлыгы Наил Шарапов озак еллар дәвамында булышлык иткәне өчен Александр Мануйловка мактау кәгазе тапшырды. Я хочу от имени всех наших учеников. Мин барлык укучылар, әтиәниләр, укытучылар исеменнән безнең хөкүмәтебезгә, президентыбызга рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. 2 ел рәттән мәктәпләргә капиталь ремонт үткәрү программасы уңышлы эшләп килә. Шуның нәтиҗәсендә без 4 мәктәпне ремонтладык. Быел исә әлеге программа буенча 6 мәктәпне төзекләндердек. Укучылар бәйрәмдә үз адресларына бик күп мәртәбәле кунакларына котлаулар ишетте. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов котлавын Татарстан президенты уполномоченная Марина Потяшина җиткерде. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы вәкиле Елена Попованың чыгышында укучылар өчен истә калырлык булды. Здравствуйте, это пожелание здоровья. Исәнмесез дип исәнләшү бу бер-беребезгә шатлык, исәнлек теләү. Мин барыгызны да бүгенге зур бәйрәм белән котлыйм. 75 ел тарихы булган мәктәптә күп шәхесләр тәрбияләнгән. Меценат Александр Мануйлов кебек үз мәктәбенә һәр даим булышып торучы элекеге укучылары булган мәктәп бәхетле инде ул. Моңа кадәр ул үзе укып чыккан белем учагын кирәкле җиһазлар белән тәэмин итеп торса да, иганәченең нияте бу уку елында барлык парталарны комплектлауны тәмамлау. Мәктәп ашханасы тулысынча заманча җиһазларга алыштырылачак. Большое спасибо, конечно, Аль-Шакир Шарапов за поддержку. Мин район башлыгы Наил Шараповка безнең мәктәпкә булышлык иткәне өчен рәхмәтемне җиткерәм. 2-нче мәктәп танылган шәхесләрне тәрбияләп чыгару белән данлыклы. Бу бәйрәмгә бөтенесе килә алмады. Мин барлык чыгарылыш укучылары исеменнән укытучылар коллективына балаларга төпле белем биргәннәр өчен рәхмәтемне белдерәм. Үткәне булмаганның киләчәге дә юк. Без үзебез тарафыннан балалар белем алу өчен уңайлык шартлар тудырырга тырышачакбыз. Тантаналы линейкада 1-нче сыйныф укучыларына Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның бүләге бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның 2 телдә басылган шигырьләре тупланган китап тапшырылды. Акбарс банкыда беренчеләргә китаплар бүләк итте. Быел мәктәптә 700-дән артык бала белем алачак. 55 бала 1-нче тапкыр парта артына утыра. Алар өчен кыңгырау 1-нче тапкыр чыңласа, 41-нче сыйныф укучысы өчен соңгы тапкыр. Быел кыңгырау чыңлату Александр Мануйловның улы Никитага йөкләнде. Ул хәзергесе вакытта Англиядә белем ала. Много надежд вселяет нам этот звонок. Аннан кунаклар актлар залына үтте. Биредә 9-нчы сыйныф укучыларына Россия Федерациясе Конституциясенә 20 ел дигән темага парламент дәрес үткәрелде. Башка еллардан аермалы буларак быел 9-нчылар Конституция текстын өйрәнәчәк икән.